Тарих битләренә күз салабыз, тарихларны бергә язабыз. Совет районы уртасында бардыр бер мәктәп диләр. Миллионер белем йортында укуы рәхәт диләр. Ей мактыйлар ул мәктәпнең гаҗәеп дәресләрен, ашханәсен, бәйрәмнәрен һәм дә тәнәфесләрен. Зурмы дисәң, зур түгелдер. Түгелдер ул кечкенә. Анда алынган белем тolмый һич кенә. Монда укый бик тырыш вә сәләтле балалар. Алар елда бер баскычка күтәрелә баралар. Гимназиядәге музейларга сокланырлык бит анда. Мәгърифәт кояшы калка һәр көн сайын бинада. Түгәрәкләр бик күп монда, санап бетереп булмый. Гимназия тормышында әти-әни дә кайный. Татарстанда танылган иң яхшы белем йорты Алиш исемен бик күпләргә, чит илләргә танытты. Җыр-бию фестивальләре, конференцияләр уза. Монда һәр бала бии вә бик матур җырлар суза. Бу данлыклы гимназиягә 20 елда булган. Шушы вакыт эчендә күпме